Тату гаилә балалар бакчасы базасында физик мөмкинлекләре чикле балалар өчен Росток үзәге оешты. Үзәк педагоглары эшчәнлеге балаларны аралашырга, сөйләшергә, дөрес сөйләшергә, уйнарга өйрәтүдән гыйбарәт. Допустим, родители заметили, что ребенок... Әгәр ата-ана баласының үз яшендәгеләр белән аралаша, уенга катнаша алмавын, аның үпкәләвен, анда башкалар белән контактка керү сәләтен туймаса, баласының үзе генә уйнау яки үзеннән кичерәкләргә аралашуны өстен куюын күрсә, кыска хикәяләр, әти-әнисен аңламаса, гомумән 3 яшьлек баласы аңлаеш итеп сөйләшмәсә, сүзләрдән җөмлә төзи алмаса, бу уңайдан ярдәм итү өчен белгечләребезгә мөрәҗәгать итә ала. Алар сезгә ни дәрәҗәдә дефектолог, логопед һәм психолог ярдәме кирәк булуын әйтәчәк, ди Анна Шакирова. Әлеге үзәктә мөһим проект буенча 1 елдан артык эшчәнлек алып барыла. Аны биредә оештыруга мөмкинлекне район башлыгы грантын ату бирде. Шул рәвешле грант акчасына үстерелешле җиһаз алынып, ул шөгыльләрдә кулланыла. Это для мозжечковой стимуляции. Это вот ребенок должен, во-первых, не потерять шарик. Видите, вот здесь вот, а здесь магнит на магнитике. И ребенок должен это вести. И мы, в принципе, потом и дополнительное задание следим только глазками, допустим, да, вверх-вниз. Это все зависит от того, ну, что мы решаем, какую задачу. Бакчада логопед, дефектолог, психологлар әлеге бакчага йөрмәгән нәниләргә дә һәр төрле өстәмә булышлык итә. Кыскасы биредә ихтыяҗ туган һәр кемгә ярдәм күрсәтелә. На сегодняшний день уже было... Узган ел район башлыгы грантын ату безгә проектыбызны тормышка ашырга ярдәм итте. Әлеге проект кысаларында безгә мөрәҗәгать итүчеләр шактый. Бу уңайдан рәхмәт сүзләре җиткерүчеләр дә бар, ди Мария Петрякова. Баласына квалификация ярдәм кирәк булуны ата-ананың вакытында ачыклавы зарур. Проблеманы хәл итү өчен кайчакта берничә шөгыль дә җитә. Помощь предоставляется на... Ярдәм язмача хат яки телефоннан чыгып, шалтыратулар нигезендә күрсәтелә. Шунысы игътибарга лаек, белгечләр консультация ярдәмне 2 телдә күрсәтә. Бу турыда тулырак мәгълүматны Тату гаилә бакчасының рәсми сайтыннан да аласыз, ди Мария Петрякова. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре.